кешегі түрлі, башқаларға күзде салмин, сені көргеннен бірлі. Қалым ағашлары, сайры сандық ашлары, сайры, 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 сағындыра башла. Сәлем достарым, атырларым. Нихаят, яңа шығарылыш. Мен бүгін Буа районында, Бикүтек ауылында. Бүгін мен сізге алмағашлар турында сөйлеймін. Миләүшә апа белән таныштырам. Бик қызық видео болашақ. Рахим етіп қарағыз. Бұл бақша біздің шул үткеннәре біздің яңадан қайтырға бітен кіші келіп қарап жерге тоқсандық болып қалмас үшін тұтылған әйбір болғандыр енді. Оқша эшләр біз дейіп түгіл, бизнесқа кірір біз дейіп. Әгерде сен оқша эшләмейсің екен, бетінде тағын шондай ұқташландық хәлге келешек, тағын шулай қалашақ. Оны кімдір қарарға дейш, аны менгенеге іші стартып та менгене қарап та бітір алмайды. Первый урожай собрал фермер Бик-Утеевского поселения Буинского района в своем яблоневом саду. Спустя 3 года сейчас поспели поздние сорта, наливные, сладкие, сочные. Какие сорта выращивает садовод и каковы его планы на перспективу в сюжете наших коллег. В последнюю декаду сентября на яблоневой плантации Давлетшиных поспели и поздние сорта яблок. Красивые плоды, словно на выбор. Более 9000 кустов посажено на этом участке. Всего 5 сортов. Большинство предназначено для длительного хранения. В перспективе фермер планирует построить хранилище для яблоневого урожая, а часть его пойдет на переработку. Где-то 70% на хранение, 30% переработка. Где-то 70% хотим отправить на хранение, а 30% на переработку, на производство сока, джемов. Как говорится, и для сельчан будут новые вакансии. Еще 2200 яблонь на 16 гектарах фермер посадил весной этого года по новой технологии со специальной опорой, привезенной из Кабардино-Балкарии, с системой капельного орошения. Междурядье кустов составляет 4 метра, расстояние между саженцами 1 метр. Без особой нагрузки на следующий год планируем получить по 3 килограмма яблок с одного куста. Проверили, сорта яблок, они точно те, которые мы хотели. Только нужно укрепить корневую систему. Есть надежда, что через несколько лет прилавки местных магазинов пополнят яблоки из плантации Давлетшиных. Причем круглогодично. Ведь фермер в перспективе планирует получить по 30 килограммов яблок с каждого куста. Жәмил абайың менің ең яқын кішідір енді, онан яқынырақ туғаның жоқ деп күлдірем Жәмил абайыңа. Жәмил абайың білән 30 жыл бірге яшибіз, 3 қызыбыз бар. Менә бұл сісі ортаншы күйеуіміз келіп кетті қазір. Мен круглый сутки дедім етенді. Круглый сутки секретарь деді. Жәмил абайың, менә шол 92 жылда мен айтам сеңа де, менә алма бақшасы, алмағашлар отыртам әлімле сен алма бақшасы бүләк етем де. Менә бүләк берді қазір, рәхәтләнім бүләк білән. Бақшадан шыққанымда жоқ. Жәмил абайың бүләгі білән. 17 жылда бірінші алма бақшасын отыртты. 18 жылының башында көл қаздық, үскі яқта, біраздан біз анда мінербіз. Ол көлінің суы бізге бақшалар зорая башлағаштын объемы жетмей. Шоған көрі біз мелиорацияға обращаться еттік, бізге шошындай плотина біргелеп тізіп бітірдік енді бұл плотинамыз. Мұнда біздің насосная станция тұра. Бірсісінде упаковка тары шуларыны сақлаймыз. Шында ясалған. Мұна енді гидрант қойылғанына біз олда бет енді түрлі хәлер бола, су алырға урын жоқ. Шоған көреміне бұл ясалған вақытта сразу әйттігенді зинхар үшін тракторма, машинама, пожарныйларыма келіп гидрантлардан су алырға болсын дейіп. Бұл іш ауыр, нүрәхәт. Бір жайға салынғаштын енді олай болмас. Жайға кіріп кеткештіндер әлі бітәлі олмаларының да оңышларын тулысынша олғаны біз жоқ. Ол башланып қына келі. Онан башқа шырақ болар енді.
Әкрен гел тезеп киләбез. Менә бу елда бу бакчаны күтәрдек, бусысын тезедек. Бу баганалар безнең якта юк. Без буларны Кабардино-Балкариядан кайтардык. Шуны анда анан яңа оборудование кирәк, столбастафлар кирәк, бакча ясагачлар бит инде. Ул теге алдыңда алмагачлар төрттән аны кыртлар шулай ашап бетерәләр, юкка чыгып бетә ул. Опрыскиватель кирәк, арасында җиргә кирәк, мульчер кирәк, косилка кирәк. Һәрбер оборудованиесе үзенеке кирәк, бакчаныкы. Безгә эш чыкты, без җылы якларга, выставкаларга җирибез, бакчалар, үсемлекләр, үсентеләр утыртырга кирәк бит инде шулар турында. Аннан җир җиләк утырттык. Бу просто калганнарын ясап бетергәннән соң калганнары гына инде монда. Бу җир җиләге уйнап кына утырттык дисәк тә була, җир җиләген. Бездә әйткәннәр, ремонтантный сортлар бездә булмыйсыз, аннан уңыш ала алмыйсыз диделәр. Уйлап карадым да ничә булмаган. Бездә возвратный морозлар килә. Шул суык килгәндә майда чәчәкләрне сугада җиләк булмый, күп вакыт. Ремонтантларны сыңрак алырга була. Алар җәй буенча бирәләр. Шуны уйлап карап утырткан идек. Ул җиләкләрнең матурлыгы, ул җиләкләрнең тәмлелеге. Әйтеп узган идек инде, эми сезоны бетте. Шунда карамастан менә монда җиләкләр бар. Сыйланып карыйм, ашыйм. Анда. Карагыз. Красота. Җирләр. Ясап куйган сыман иде җиләкләр. Менә ул үзе бер авыр әйеме. Яңадан инде эшләргә дә әле бу ел моны эшләмибезме дип әйтәсең. Шул әйберләрне күрәсең дә яңадан. Тагын эшлисе килә шуны. Алмагачларны әкрен утырта башлагачтан җиләкләрне киметербез инде. Кыен битенсен бергә. Бер-берсенә алма бакчаларына зыян булмасын өчен, кайсысындыр берсесеннән кире кагарга кирәк булган. Менә иң яратып өлгергән әйберем кура җиләкләре иде, алардан ничек әгәр дә яңадан утыртып кире чыгарасы булса. Станциядә булса узел смешивания. Без моннан питание бирәбез, су бирәбез шушыннан. Распределение кварталларга бара. Монда алма бакчаларына запланировано. Шулай ук монда китәчәкләр, шулай ук менә тегендә булган 3 клетка монда, и монда тагын 3 клетка рассчитана. Безнең иң беренче хыялыбыз алма бакчасы иде. Шуннан тотынган идек. Алма бакчасын булай гына яшәтеп булмый бит инде. Менә бер атна 10 көн эчендә шулай итеп чүп басты. Кызлар менә монда хәзер читарталар килделәр. Менә бу җиләге бу үткән елда булган ремонтантный сорт иде. Бу 3нче ел утыра. Салам белән яптык. Кешеләр бөтен җирдә салам белән бишеләр бит инде. Аннан салам булса арада туфрак чәчелмәй. Яңгыр яуганда бит инде тузанга төшә, разбрызгивается. Шуңа күрә салам белән яуып караган идек. Салам белән бу ел булмады, туңды, слабый чыктылар. 40 градуска кадәр суык булды кыш көнендә бу ел. Шуның белән. Менә бездә минем, наверное, дөресен генә әйткәндә, иң яраткан әйберем кура җиләге. Менә бу кура җиләге Heritage дигән сорт. Бу американский сорт, ул тәмле җиләг инде. Иң сладкий менә бу Heritage дигән сорт. Монда бара. Аннан соң менә бусы Maravilla дигән сорт. Бу Maravilla дигән сортны теге поштучны гына монсысын сатмыйлар. Бусысы белән бик бүлешәсләр килми Maravilla белән. Бу товарный әйе. Ансысы продажада юк, алып булмый. Моны поштучны гына алып кайткан идек. Менә бу как питомник шикелле бу сортларны инде без үрчеттек. Һәм җиләкләр юктыр, әле карыйбыз. Менә бусысын алган идек.
1,5 гына, шул 1,5-нан без моны үрчеттек. Бу сорт розовый, моның тисе ачык тистә. Күбрәк бит җиләкләр куе тистә. Ну, куе тис Европа өчен, сетлар өчен уже кирәк әйбер түгел, ул яратмыйлар андый әйберне. Ачык тистәгә кирәк ниләр. Именно югал амна төшә башлаган, әле үсмәгән әле җиләкләр. Бөтенләй вообще алар булырга тиеш августта гына. Ана төшә башлаганнар. Менә бу зур эре җиләкләре светлый, ремонтатный сорт тоже. Бусын размножать итәм, бусын әле саженцыга да сатмыйм. Менә. И була. Менә бу җиләкләр. Бусы әле булар пешмәгән. Бу наливаться иткәчтен мондый булмый, матур була, зур була. Бу әле моның тәме дә юк, тисе дә булып бетмәгән әле. Менә калганнары ниде калган? Үткән елда калган булган бу. Менә шуннан гына бу калган, уже өлгергән. Үткән елдагы әйе, без аны менә шундый сортта булар алар. Менә шундый малина. Үзләрендә буларда бит инде су бар, полив беләләр обязательно. Су булса да, менә буларның икешәр 2 линейка ята, малинага җитми. Курага күбрәк кирәк. Булар минем биеклектә булырга тиешләр уже. Үсеп җитәргә тиешләр, но бу ел кояш кыздыра, развитие сложное. Бакчаны утырттык та бит инде хыялланып. Икәү бала чага сыман. Оңладык. Алмагач белән генә булмый икән, алмагач бит әле утырттың да бүген тиз генә алма бирәсе түгел. Аны карарга кирәк, аның расходы да күп. Аннарысын сиңа кемнәр булыша икән, ул булышучыларны бит тотып торырга, эш кирәк аларга. Шуңа күрә менә туры килде җиләк утыртырга. Ремонтантларның аларның бара волна бер не үтә, 3 атна бирә ул, 1 атна ял итә. Тагын шулай 3 атналап бирә ул, аннан тагын шулай ял итә дә, аннан октябрь ахырына ноябрьгә сукларга кадәр бирә. Бер проблемабыз бар. Нау мин үзем бит инде бигрәк тә кураны яратып өлгердем. Алманы җыярга вакыт җитә. Икесе дә бер вакытка туры киләләр. Менә ансысы начар. Менә шушындый палкалар утыртабыз, без менә шушы палкалардан, булар инде менә утыртылган, яңа утыртылганнар булар. Шушы палкалардан менә шушылай итеп менә андай агачлар үсә. Буларда ничә ел? Булар так 18-нең көзендә 1, 19, 20, 3 еллыклар булар. 3 ел утырдылар. Булар 2 яшьлекләр иде 10 рәт, а калганнары одногодки, однолетние саженцы. Менә буларга 5 ел була. Булардан үткән елда без инде алма җыйдык. Тәтсәмәйме агачтадыр. Менә монда килеп карасаң, сразу күрәсең. Менә бу якта разветвлениедә, бу якта менә колышкалар бу якта торган. Менә бу якта менә бер ботак. Колышкы яба, кояш юк, развитие юк. Шуңа күрә булырга тиеш түгел ул әйбер. Ул сиңа нитсәң, уже теге бакчага кергәч инде күбрәк. Ул якка үсергә бирми. Яннан бу якка үсергә бирми. Икенчедән күбрәк ботаклар теге якта була, алма теге якта, алманы баса, агачлар уже ягыла башлый. Яңадан яңа бакчаны утыртканда бөтен конструкцияны тизеп утырттык уже. Готовый конструкцияга интенсивный сад. Монда яңадан менә әле генә эшләп бетердек. Бу елда. Яңадан яздан бөтен колышкаларны алып, аннан син ул колышкага яңадан бәйлисең бауларны, баулар кыса булалар. Әнә бер тышкан тигән булган. Ул аны аркылы әйләнеп ашап чыкса, шу бетте. Әле тышканнар белән көрәшәсез. Күлүчкалар ясыйбыз инде по периметру бөтен җирендә, приманкалар ташлыйбыз бөтен җирдә. Периметр урман яныннан, бакча яныннан. Бу елда бик ни булды. Тышканнар белән бик күп булды. Менә монда 10 рәт бара иде.
2 yıllıklarını отырткан едік, ondan соңғылары 1 yıllıklar бітінісі. Yok, мында сортлар түрлі. Ең бірінші қышқы көбірек 70% бақшаны мен оңлап, енді білмеймін, товарный яблокаға сота тұрған етіп енді сақлана тұрған. Біз әбет енді производствоға дивандай қияларыбыз жоқ еді, андай зор бақша да түгіл. Шоңа көре 70% сақлана тұрған алмалар, бір яшел, бір қызыл. Ол бір сезонлық, бір өк вақытта ілгері тұрған для опыления керек. Бірсін бірсі опылять етір үшін, бір өк вақытта 2 сорт керек. Синап северный білән Беркутовский деген бірсі қызыл, бірсі яшел. Андан соң 20% бақшаның сыңырақ күзгі яңа елға қадар сақлана тұрған алмалар. Енді мына бұл Синап северный білән Беркутовский, олар біз аны майға қадар бәрәңгі базында сақладық. Олар нешек қойған шул келіш яңадан алып башадық. Әлі кішілер көбісі келіп әйттілер, әлі біз сіздің алмағызына әлігіне ошап бітірдік дейді. Жирек жирға келгеш әйттілер. Қышқы алмалар, андан соң яңа елға қадар сақлана тұрған алмалар. Тігілерінде аның екінші алмаларыны екінші елға жиғанша жете тұрғандар сақлап бұла хранилишің болсайын. Соның үшін фрукты хранилиші керек. Бұлары яңа елға қадар сақлана тұрған, алары лоба білән имрус, бірсі яшіл, бірсі қызыл алма. Тоже бір-бірсізіне опылениға дейіп енді нетілген, келінген. Біз дұрысыңын әйткенде, бұл шушында бетенде біз бұл олда, мына ең қырыдағы ұрамда, тобысты мен әненің ерташында, иптәшім көрші ұрамнан ғына. Біз кішкіна вақытта бетенде телевизорда, біз ял күнінде бір әкетті қонақта қарай тұрған еді телевизордан. Мен қатырлайым нәрседір қорағанды. Бітіні бізде ұрамда ойнап өсе тұрған едік. Біз мұнда сарық сақлай тұрған едік, сиыр сақлай тұрған едік. Мына бұл алмағаш территориясы, ол біздің бек яратқан орыны біз еді. Мына шулық бойынша біз бітіні бізде менің әзгіне вақытым болды ма, ярты сағат тезгіне жігіріп кете тұрған. Бір нәрсенде қорқмаған мұнда нешектер шында бір өзім келе тұрған еді. Бұл бақша 78 жылда бұғай суықта бақша тоңды да бұл бақша ташландық болып қалды. Демек, әлік бар еді мұнда? Мұнда әлік алма бақшасы еді. Бек көңілейді шында келуі. Біз алма жерға келедірек, кішкіне балалар енді бізге алма жиған үшін шелектігіне салып алма берелер еді. Біздің зарплатымыз болған енді. Ол бек көңілейді енді. Онда идеде алмағашлар бар еді. Бұсы бек қызық еді. Бұл біздің зарплатымыз бітті. Біз ақша шлеп, шул алманы алып қайта тұрған едік. Экскурсиялар ма біздің? Андан соң шыға тұрған едік бітінде яз жеткестінде мектептен шығадырек біздің юмырқалары бізіні пішіріп, бутылкаға сулары бізіні тұттырып, түгі газеттен бір пробкалар ясап бітінде. Ол не болған енді? Қазір болса енді балалар, білмейм, қазір жүрі тұрғанлардыр ма, жоқтыр ма, біз шығып, шында ширемге барыбызда класс білән барып, ойнап, шында оқшай тұрған. Ең бірінші походқа бара тұрған едік, шында келебіз, ертең келебіз, мына шушы шықырлар бойлап, посадкалар бойлап, орманлар бойлап жүрі тұрған. Анда орман кішкене еді ол вақытта, біз болған вақытта, әлі бұсы сұйықта еді. Мына шында келе едік. Бек көңіл еді енді. Ондан соң шул бүтін кіші яратқан шул алма бақшасы, оны мына 78 жылда тоңғаннан соң ол бүтінлей ташландық орын болып қалды. Біздің иптәшім білән мен декретта отырғанда 92 жылда бір қиялланып қайтып, юрт естіп алмаға шөтіртқан едік ол вақытта. Мына шушы территорияда, шул тоңған бақшада енді. Анда пенсионерлар да, мектеп балалары да болышты. Анда техника жоқ бетінде өзімізде кішкенен болған біздір. Оны қазып, отыртып қарадық енді біз су себіп, елғадан ташып су себіп, анда насосларда бір нәрседе болмаған көресің. Қалыбыздан келмейіндір енді. Оннан иптәшім мен кішкене бала білән бетінде, ярты яшік бала, әнеге қалдырабыз да келебіз. 2 күнге Қозанға кетті. Мына ол кеткештін. Мен жүгіріп келдім, бақшаны мініп қарап жүрем енді, шул дүрт естіп алмағаш бетінде біздің үшін бек зор іш болып көз алдымызда болған енді қиялланып.
Бірнеше алма ағашына тамыр белән суырып алып кеткеннәр иде. 15-20 нәдер инде. Аннан соң шулай обстоятельства без инде яңадан Казанга киттек. Ул бакча шулай итеп башландык хәлгә калды инде. Аннан бездән соң башка караучы булмады шулай. Яннан 17 елдан килеп, бу җир шулай туры килде. Безгә собственностька күчте. Безнең бөтен хыялыбыз бар шунда алма бакчасы утыртырга. Безнең бөтенләй менә только хыялыбыз иске алма агач бакчасын күтәрү иде. Менә шушы җирдә ничек булган? Мин архивка кирип, архивка бардым, архивтан карыйм. Архивта язган. Шул вакытта 13 гектар кура җиләк үстергәннәр монда. Шул вакытта 50-70 елларда. Ничә бәле без аны үстерә алмаска тиеш шулай бит. Бу җиләкләре юкмы? Может, буларда да булгандыр инде. Чып килә инде ана җиләкләр. Пока күренми әле. Менә ул илгәреп килә. Быел аларда тизрәк. Менеп киләләр, но бик түгелләр. Шул кызу кыздырганлык белән сусыз булса бөтенләй дә усалмыйлар. Кешеләр әйтәр, быел кура бөтенләй начар. Вак кипкән җиләк тулмый диләр. Су юк, сусыл түгел. Аннан соң иң мөһим мәсьәлә су. Соң булмаса бернинди бакча утырту да кирәк түгел. Менә бусы узел смешивание. Без аны витаминнарыбызны бирәбез шуннан. Бер участокта бит инде ул бакчада булганда 2 кура үскәндә җитә, синең уже бер участоктан да бер җирдә шуның кадәр үскән вакытта аларга питание бирмичән булмый. Питаниене эшлибез сербский линия белән. Аларда в основном это биология, основасы морские водоросли и даже сахарный свекладан, сироптан нас нителгән, вытяжка ясалган на основе. И аннан менә бу күлне казыдык. Бу күлне казыдык та бу проектлар ясап, аны берничә балык җибәргәннәр, яли алар җириләр инде берничә елдан бeri. Без аларны тотмыйбыз, алар булай гына. Менә казыдык монда, глиняной пояс юк бездә. Бездә кымлы җир, шуңа күрә су тормый китә. Пленка белән тартып, моның тирәнлеге 4 метр. Суны инде казыганнан соң пленка белән тарттык. Пленканы монда менә бу сысы не? Монда теге перелив булса, шунда чыга инде. Перелив булса, шул каналдан үтеп тегендә алып чыгып китә торган итеп ясалган инде. Аны мелиорация проекты белән эшләнелгән. Пленка белән итек, суны тутырдык. Менә монда скважина, менә монда бер скважина, менә монда су килә алга. Теге яктан бер скважина. 2 скважинадан тула ул бу күлгә. Без аны көне буе агып тутырабыз, төне буе сибәбез, или ничек була инде погодадан карап, кояш ничек кыздыра, ничек була. Менә шундый урын. Тегендә шул малиналар, анда саженцлар, питомник тора, и тегендә аста питомник. Утыртырык берничә гектар җиләккә яма, күбрәк, или бер-беребезгә мин бөтенләй шулай дип әйтәм, безгә барыбызга да җиләкчеләргә бергәләп уйышырга кирәк. Һәрберебезгә менә кооперация сыман әйберләр бар. Ул может быть официально булмаса да, күп җирләрдә Польшага барып кайттык без карап инде, анда да шулай ук. Алар бөтенсе бергә берничә кемдер бер менеджерны алалар да, ул анда не белән поставка, тары, упаковки, обеспечение не белән рабочей силой, аннан соң продажа, шуның нәрсәләр белән шөгыльләнә. Ну, әйе, син җыеласың да, допустим, менә бит инде шуңа күрә без 2 гектар җиләкне утырттык. Бер җиләкне утырттык, әйеме, сырыйлар, менә бит инде монда сатасың, син уже башка төрле сатасың. Шул моментында син аны сатып бетерә алмыйсың, монда розницада килгән кешеләргә генә. Күбрәк объем булсын өчен Мәскәүгә ул синең 500 килоңа гына Мәскәүгә тиеп китми. Аларга уже күбрәк кирәк. Шуңа күрә
2 гектарын утыртырга керек. Анда испытательный итеп бер 10 сорт утыртып карадык без билер өчен. Бездә кайсы сортлар безнең өчен яхшырак яралыклашкан, тәмлерәк була. Аннары авыртуларга кайсысы бирешми торган, шуларны карар өчен. Менә кызык замана берничә шулай киләләр кешеләр, теге кемнеңдер бакча утыртырга хыялланган кешеләр бик күп кешеләр киләләр. Киңәш сорап инде. Менә без бер-беребезгә үземнең эшләгән ялгышларны алар эшләмәсен өчен без бөтенесендә сөйләп бирәбез, аңлатып бирәбез. Менә булай утырсаң әйбәтрәк булыр, алай эшләсәң булайрак булыр. Biz чын күңелебез белән, бөтенесе белән бүлешәбез, булган белгән бөтен киңәшләребезне әйтәбез. Аннан килгән кешеләр менә программалар бар бит инде. Один день там с кем-то, шуның сыман. Менә син бит инде бүген килдең, минем белән шулай килә дә, ул мин аңарга игътибар да бирмим. Мин үзем эшем белән көне буе эшлим, ул миңа утырып йөри. И анда кайдыр барганда мин документлар белән китәм, допустим, буага, ул утырып бара, яңадан теге юлда сорауларын биреп бара инде. Шулай итеп, бакча утыртырга хыялланган кешеләр күп. Менә якын вакытта, киләчәктә бакчалар артыр дим мин. Бакчалар бездә генә түгел, бөтен җирдә ташланды алар. Бездә генә түгел, буада гына түгел, менә безнең авылда гына түгел. Якын тирәдә бакчалар юк, алма бакчалары. Утыртырга хыялланган кешеләр бар. Кызыгалар, килеп карап китәләр. Бер заман яңадан тагын шулай булыр дип уйлыйм. И улым, рәхмәт сиңа. Киләле, үпетимәле улым. Рәхмәт улым. Ой, менә бит джентльмен минем мужчина. Булар минем любимый мужчиналар. Килеп җириләр, шулай карап китәләр. Бакчалар булыр дип уйлыйм. Алла берсе, Алла берсе. Başkalarga күздә салмыйм сине күргәннән бирле. Калма агачлары, сайрый сандык агачлары, сайрый сагындыра башлады. Калма агачлары, сайрый сандык агачлары, сайрый сагындыра башлады.